Все, киттик. Hayırlı kеш, менің исемім Адилә, Забирова Адилә, мен 2018 ел жеңуші. Һәм инде быелгы конкурсыбыз бик әйбәт узды. Безнең җиңүче кызларыбыз алар икәү, Мәскәүдән һәм Мәскәү өлкәсеннән булды. Алар бик лаеклылар. Безнең Мәскәүебезне дә, безнең татар кызларында, татар кызы бәйгесендә күтәрерләр һәм инде җиңүне Мәскәүгә алып кайтырлар дип ышанып калабыз. Минем үземнең шәхсән планнарым быел Алла бирсә магистратурага керү, чөнки мин менә бакалавриатны бетердем, диплом алам һәм инде эшкә урнашам. Алла бирсә, шулай ук татар мәдәни үзәктә калып, монда төрле чараларны оештыруда булышырга, шундый минем планнарым. Иргә чыгарга планирую, чыгарга не планирует пока. Шуңа күрә. Шулай менә ничек була насыйбың, шулай булыр Алла бирсә. Әбиләр инде алар бу дөньяда түгел, кызганыч. Әтиәниләр Мәскәүдә, Аллага шөкер, яшибез. Мәскәүдә торабыз, Мәскәүнең үзендә. Нинди метро янында? Анысы инде икенче интервьюда булыр. Ладно, рәхмәт. Кемгә сәлам әйтәсез? Барлык күргән, белгән кешеләремә сәлам. Һәм Мәскәүгә килегез, экскурсия үткәрермен. Рәхмәт сезгә. Кем сөйләде? Сөйләде Забирова Адилә, татар кызы 2018 җиңүчесе. Рәхмәт. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Ага.